Қардар ирей хауташа талдар бүріхін аса. Тышта яд хакимлық еті. Республика ұтқала райондары шәмбі өмәлерін әдірлені. Бұл ертәлі экология темағына әңгіме тәкдим етәбіз. Бізде қонақта Башқұртстанның экология һәм табиғаттан файдалану министрлігінің төбәк-ара дәулет күзәту бүлігі етәксігі Рүстәм Кәримов. Хайырлы ерте. Хайырлы ерте. Министрлыкта төбәк-ара дәулет күзәту бүлеген етәкләйһегез һәм Башкортстан буенча атмосфера тазалыгы ниндәй кимәлдә? Статистика буның турында нимә һөйләй? Әйдәгез статистикага килер алдынан иң беренче бүгенге экология темасына битараф булмаган халыкка һәм бөтә экологтарга зур вакыйга дип әйтергә була. Бүген безнең эколог форум эшен башлай. Бұл сара безнең елда апрель айында узгарлы Өфе каласында. Быел да вадин хала бүгеннән башлап тагы 2 көн дәвам итәсәк. Бұл безнең экология форумында инде төрле әйтәйек мероприятиялар каралган. Монда төрле экологик тема карашлы техникалар куелсак һәм башка әйтәйек решениялар бар инде. Инде үзе экологик форумны караганда монда безнең төрле круглый столдар буласак, шул көрәттән мин үземдә бүген мероприятие по планированию буенча үземнең сагышында һәм иртәгә шул атмосфера воздуха буенча үземнең шул түңәрәктә үткәрәм алып барасы булып. Шуңа сакырам. Инде һава бысратуына килгәндә, әлбәттә безнең республикабыз элек-электән был сәнәгать үткән төбәкләрнең береһе. Шулда инде бер яктан яхшылы, икенче ягынан шул бигүк яхшы булмаган яктары бар. Бу инде һавага тоташтырылган. Һава безнең бысрану буенча Россия Федерациясында 7нче урында килә. Шуңа инде был 7нче урын безнең күренә. Безнең мониторинг системаларда был һаваның бигүк таза түгел икән әйтәйек теркәй һәм дә безнең халык әүдән мөрәҗәгать итеп гаризалар язып һәм дә шылтыратып инде был зарларын yetkәрәтә инде булай. Абна форум турында әйтеп үтеп киттегез, унда кемдер катнаша? Был форумга төрле төбәкләрдән безнең Россиядән сакырылган кунаклар бар. Шул кыраттан был инде безнең Беларусьтан да кунаклар киләсәк. Теманың форумның төп темасы был особо охраняемые природные территории. Курсалыктар. Шуңа күрә был шул безнең Беларусьтан килгән кунаклар, бу инде безнең әйтәйек Беларусьта булган курсалыктан без улардан да зубырларда алып келдек. Шуңа күрә шундыйрак тема. Ысынлап та бик мөһимле мәсьәлә. Менә әгәр бер район яки кала тирәһендә һаваны бысрату сорагы теркәлһә, халык һеҙгә нисек мөрәҗәгать итә, кайдан? Хәзерге көндә бер җәгатьтәрсен бөтә сарларда булдырган. Бу инде элеккеннән алганда шул хатты язырга мөмкин. Инде современ әйтик көнгә килгәндә был электрон формула бер җәгатьтә ибәргә мөмкин. Шул госуслугиларда авторизация итеп ибәргә, звонить итеп була. Тик бер ягы бар дип әйтик. Бүгенге кануннар буенча, әгәр дә бер җәгатьтән теркәп тикшерү эшләре башлар өчен бу бер җәгать мотлак рәвештә әйтик авторизованы булырга тиеш. Шуңа күрә әгәр дә хат язагыз икән тикшерү шул контроль органнарга бу кешене асыкларга кирәк буласак, әгәр дә инде үзегез килеп бер җәгатьгә яки госуслуга авторизация ибәрһәгез, андай бу уже авторизованы килеп чыга. Күбенсә Башкортстанның ниндәй калаларына мөрәҗәгать итәләр? Әлеге көндә әгәр дә шул һава бысрату темасына килгәндә, бу безнең Стәрлетмәк Мансалат калалары иң беренчеләрдән булып тора. Һәм Өфе калалары шулай ук рәттән торып калмый дип әйтик. Һәм өмәлләр темаһына күз алганда, быел рәсми рәвештә өмәлләр касан старт ала. Менә мәсәлән, без быйсты менән 2нче ялда оештырырга сыгабыз тирә-якты. Өмәлләр темаһына килгәндә 1 апрельдә бу уже старт алынды. Һәм дә беренче хезмәтләр бар. Бұл хезмәтләренә килгәндә инде безнең 4,5 мең
тирәһе субсар сыгарылды, 10 меңдән ашу квадрат метр майдан татартылды. Һәм дә инде безнең халык шулай ук әүдәм катнашты. Бу 90 меңгә якын кеше уже катнашты. Шуңа күрә һәм башка алда көндәргә алганда инде бу 13 апрель, 20 һәм 27 апрельләрдә бу әйтәйек всеобщий субботник үткәрелә инде. Беркемдә башка көндәрдә сыгып татартма дип әйтәйек тыю куймай тегене булды. Менә әлбәттә субботник мәсьәләләре менән торлак коммуналь хуҗалык органнары шөгыльләнә бит инде. Шулай да һездән кызыксынып үтәйек әле. Мәсәлән, ресторан, кафе янындагы майдандарды кем йыштырырга тиеш? Һездән примердан алганда ресторан, кафе эргәһендә әгәр дә үзләре татартмаһа, бұл кафеларга мөгаен да үзләренең клиентлар килмәстер түләйм. Шуңа күрә мотлак рәвештә был инде благоустройстводан килә һәм дә был кафе, ресторан эргәләрендә утырганда үзләре татырга тиеш түләйм. Шул күрәттән каланың коммуналь службалары дип әйтәйек. Амна экология министрлыгы күзлегеннән Өфөнең республиканың кайһы төбәге айырылса тазартуга мохтаҗ? Кайһы безнең райондар әүдем катнашалар? Безнең Өфөне алганда монда халык күп яшәй беренчедән һәм майданнар зур бит инде, шуңа күрә Өфөне әйтеп үтер кирәк. Икенчесен алганда бул безнең башкалар бит инде. Башкалар булган да түгел, безнең һәрбер районыбыз, һәрбер авылыбыз таза булырга тиеш тә һәм лаеклы дип әйтәм. Шуңа күрә мондай рейтингта куймас идем. Һәрбер безнең төбәгебез таза булырга тиеш. Бер мөҗтәлә субсидия торырга тиеш түгел. Мен һеҙгә риза. Менә тамашасының хәтеренә төшереп үтәйек, экология буенча борсыган һораулар менән кайда һәм нисек мөрәҗәгать итәргә? Бұл инде безнең министерствога мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Моның өчен безнең сайтыбызда электрон адресты алып язарга мөмкин. Бұл ekology@sabachka.bashkirton.ru инде. Шул кирәк телефондан да шалтыратырга мөмкин һәм дә Өфө каласы Ленин урам 206 йортына хаттарды җибәрергә мөмкин. Әңгәмәгез өчен һеҙгә ҙур рәхмәт, хөрмәтле ҡараусылар. Тирә-яғыбыҙҙы һаҡлайыҡ, экологияны һаҡлайыҡ. Беҙҙең менән ҡунаҡта Башҡортостанның экология һәм тәбиғәттән файҙаланыу министрлығының төбәгара дәүләт күҙәтеү бүлеге етәксеһе Рөстәм Кәримов булды.